Лос-Анджелеста бөтә дөнья Азия кинофестивале үтте. Уның төп максаты Азия кинематографына күбрәк игътибар ялеп итү һәм Голливуд киноиндустрияһы белән бәйләнешләрне ныгыту. Конкурс программасына Оскар һәм Алтын глобус премияларына лаек булган фильмдар үтә. Америкада яшәүче якташыбыз Лиана Хабибуллина халыкара фестивальнең конкурстан тыш программасына башкорт режиссерларының эшләрен, Булат Юсуповтың Бабич һәм Айнур Аскаровтың Өфөнән һөю менән фильмдарын тәкъдим итте. Азия менән Голливуд арасында күпер халыусы фестивальгә башкорт фильмдарын артабанда күрһәтәсәкмен, чөнки безнең иҗатчыларның эше лаеклы кимәлдә. Икенчедән, Россия төбәкләрендә төшерелгән милли кинога игътибары зур, тыйырсы актриса Лиана Хабибуллина. Джордж Чамчумга зур рәхмәт әйткем килә. Һәм менә Кызганычка каршы быел башкорт